Исәнмесез, эфирда дүшәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина. Атнаның беренче көне нинди вакларга бай булды, алга таба карагыз. Төп проспектлар гына түгел, җирле юллар һәм ишек алларында кордан үз вакытында чистартылырга тиеш. Шәһәр мэры коммуналь хезмәтләргә шундый күрсәтмә бирде. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Көчле җил һәм буран синоптиклар шәһәрдәшләрне һава торышы бозылу турында кисәтә. 2 көн дәвамында танылган 11 пилот осталыкларын сынады. Чаллыда традицион Салават кубогы автоузышлары үтте. Төп проспектлар гына түгел, ишек аллары һәм җирле юлларда кордан үз вакытында чистартылган булырга тиеш. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә шәһәр мэры Наил Мәхдиев коммуналь хезмәтләргә бу юнәлештә эшне көчәйтергә күрсәтмә бирде. Шәһәрдәшләр ишек аллары һәм җирле юлларда кар күплеккә зарлана. Юлчылар төп проспектларны чистарта, ә микрорайоннардагы юллар игътибардан читтә кала диялар. Теманы Ләйсән Ханова дәвам итә. Февральдә күпләп кар яу безнең шәһәр өчен гадәттән тыш күренеш түгел, ләкин практика шуны күрсәтә, коммуналь хезмәтләр еш кына мондый табигать күренешләренә әзер булып чыкмый. 52-21 йорты янындагы җирле юл моңа ачык дәлил. Юлда колея һәм кар буламыгы. Машина йөртүчеләр әйтүенчә, бирдә күптәннән кар чистарту техникасы эшләмәгән. Тут чистили последний раз, это неделю назад. У меня здесь работа просто недалеко. Вот каждый день я по этому маршруту езжу. Вот каждый день я вот так себе порчу машину. Внутри вообще не чистят. Так, проспект центральный только. Все. Проезжать вообще невозможно. Сейчас во дворах вообще машину не оставляют. Там бесполезно выезжать. Так, вон проспект Московский почистят, проспект Мира и все. Җирле юллар гына түгел, ишек аллары торышыда яхшылардан түгел ди шәһәрдәшләр. Кайбер микрорайоннарда юл бордюр белән тигезләшкән хәтта. Без авылдан килдек бит. Авыл җирләрендә юлларны шул хәтле әйбәт итеп карыйлар. Менә чагыштырып торабыз әле. Безнекеләргә караганда бик миңа әйбәт дип әйтмәсем. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә Чаллы мэры Наил Мәхдиев коммуналь хезмәтләргә кардан чистарту юнәлешендә эшне көчәйтергә күрсәтмә бирде. Шул исәптән ишек алларына да игътибар бирергә кушты. Пораньше должны вставать, попозже ложиться, с учетом погодных природно-климатических условий. Февраль всегда был снежным, но и март тоже. Не отписками заниматься. Время не тратьте. Лучше время потратьте на то, чтобы привести в порядок городские территории. Без бу сюжетны төшергән вакытта 52-20 йорты ишек алдында дворниклар эшләйде. Кар күп яуган булуга карамастан, без нибары 2 эшчене күрдек. Һәр көнне кар ява. Чистартып илгәр табылмый. Безнең эш ягаты билгеле тигәндә. Чистартырга кирәк безгә. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк, ишек алларын идарә итү компанияләре кардан чистартырга тиеш. Ә инде проспектлар һәм җирле юллар өчен автомобиль юллары предприятиесе җавап бирә. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Коммуналь хезмәтләргә һава шартлары да хәер хаклы түгел. Синоптиклар фаразлавынча, бураннар дәвам итәчәк. Кар күп булыр дип көтелә. Бүген төнлә көч җил исәчәк. Күз күреме начар булачак дип кисәтә гидрометцентр үзәге. Сишәмбе һәм чәршәмбе көннәрендә кар яву бераз кими. Тик инде пәнҗешәмбе көнне республика чираттагы Атлантик циклон йогынтысында калачак. Синоптиклар бураннар җипшек һава торышы вәгъдә итә. Шәһәрдә яшьләр сәясәте тармагында эшләүче барлыгы 33 хәрби-патриотик оешма бар. Аларда 5000 кеше шөгыльләнә. Бу хакта эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә мәгариф һәм яшьләр белән эшләү бүлеге башлыгы Венер Харисов хәбәр итте. Яшьләргә патриотик тәрбия бирү максатыннан координация советы эше оештырылган. Төрле истәлекле вакыйгаларга, хәрби дан көннәренә багышланган чараларда ел дәвамында 5000 артык кеше катнашкан. Айрым игътибарга лайык юнәлеш эзләнү отрядлары оешмалары эшчәнлеге. Алар турыдан-туры туган илебезне саклаучы эзсез югалган солдатларның исемен мәңгеләштерү белән шөгыльләнәләр. Апрель аенда студент эзләнүчеләр торналар отряды Түбән Новгород өлкәсендә булып кайтты һәм 16 солдатыбызның исемен кире кайтарды. Кеше һәм урта эшмәкәрлеккә ярдәм корпорациясе кредит оешмалары белән берлектә үз мәшгуль гражданнарга кредит һәм гарантия ярдәмен күрсәтүне күздә тоткан махсус проект булдырачак. Бүген Татарстанда 3000 артык үз мәшгуль кеше теркәлгән. Теркәлү һәм салым түләү процедурасы гадиләштерелгән. Минем салым мобиль кушымтасы эшләнгән, аның ярдәмендә барлык операцияләрне башкарырга мөмкин. Эшкуарлыкка ярдәм фонды тарафыннан Хезмәт министрлыгы белән берлектә бизнес планнарны гамәлгә ашыруга субсидиялар бирүне күздә тоткан
укыту курсы гамәлгә ашырыла инде. Әгәр проект уңышлы икән, үз мәшгуль шәхси эшмәкәр яки җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять статусына күчә һәм хезмәткәрләр яллый ала. Шул рәвешчә аңа кече һәм урта эш куарлык субъекты буларак дәүләт ярдәмен алу өчен яңа мөмкинлекләр ачыла. Хәзерге вакытта Россия икътисади үсеш министрлыгы үз мәшгульләр өчен дәүләт ярдәмен күрсәтү чаралары буенча методик рекомендациялар эшли. Яңа салым режимын гамәлгә ашыру кысаларында быел ук 60 меңнән артык үз мәшгуль татарстанлыны теркәү бурычы тора. Илнең төрле төбәкләреннән килгән пилотлар 2 көн дәвам иткән узышлар шәһәр ипподромында 23-нче тапкыр Салават кубогы ярышлары узды. Быел әлеге чара КАМАЗның 50 еллык юбилеена багышлап оештырылды. Җиңү бәхете кемгә елмайды? Бу хакта алдагы сюжетыбызда. Автомобиль узышлары тизлек, адреналин гына түгел, авариялар белән дә авыздаш. Узышларда пилотлар гына түгел, механиклар осталыгы да зур роль уйный. Гадәттә соңгылары кадр артында кала. С вашим пилотом, как много у вас работы после заездов? С нашим пилотом повезло нам. Он очень аккуратный пилот. И при этом еще быстрый. Ваши чувства, ваши эмоции, когда Нуриев на трассе, на заезде? Ну, конечно, переживаем очень сильно. Ел сайын Салават кубогы узышларына бөтен Россиядан иң көчле пилотлар килә. Аларның сүзләренә караганда, бу ярышлар иң кызыклы һәм катлаулылардан санала. Борьба будет жесткой, скажем так, трасса достаточно жесткая, когда в каждом пилоту узкие повороты, достаточно быстро прямая, поэтому накал страстей будет серьезный, и никто не хочет проигрывать, все приехали только за первым местом, поэтому будем настраиваться на хороший старт, а дальше уже как посмотрим, как будем финишировать. Әмма финишка пилотларның барысы да килеп җитә алмады. Роман Агошков өчен узышлар икенче йөрештә үк тәмамланды. Соперники очень близки, там следует атака, похоже, со стороны Расуля Миниханова. И авария, первая авария по ходу основных заездов сегодняшнего дня. Узышларда Айджи Тим командасынан Павел Кальманович 17 балл җыеп, беренчелекне яулады. Лейсанханова, Константин Величко, яңалыклар. Умарта Шипигановлардан файдалы һәм сыйфатлы бал. КАМАЗ мәдәният сарайында янәдән бал ярминкәсе эшли башлады. Татлы продуктның 30-га якын түрі тәкъдим ителгән. Ул Волгоград, Ростов, Әстерхан, Краснодар өлкәләреннән һәм Башкортстаннан җыелган. Юке, каштан, карабудай, кыргый кортлар балы. Биредә татлы ризыкның нинди генә юк. Шәһәрдәшләр кыргый умарталардан җыелган балны аеруча яратып ала. Этот мед не качается, а выжимается. Берется сот и отжимается старинным методом. В него попадает аромат всех медоносов, пыльца, перга, маточное молочко, трутневое маточное молочко. У нас есть горькие сорта меда. Это мед каштана и грецкого ореха. Это он природную горечь имеет. В этих медах содержится иод. Тәкъдим ителгән продукцияның киң ассортименты беркемне дә битараф калдырмас. Гадәттә балны бер тапкыр алып караганнар ярминкәгә кабат килә. Аны монда ук авыз итү мөмкинлеге дә бар. Я купила белые акации. Очень понравилось. Я всегда прихожу, беру мед. Очень вкусный у них мед. Гречишный, сердечный, так сказать, для успокоения. Все время кушаем. Дочка приходит, тоже любитель. А часто сюда приходите? Ну вот, когда ярмарки бывают, мы приходим. Биредә балны кулай бәядән сатып алу мөмкинлеге бар. 3 литрлы банкадагы чәчәк балының бәясе нибары 1000 сум. 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм чәчәк, я боярышник балы, яки үсемлек мае бүләккә. Сатучылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр КАМАЗ мәдәният сараенда эшли. Ярминкә 24 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, сен сау булыгыз. Приглашаем с 20 по 22 февраля на всероссийскую выставку «Автопром. Автокомпоненты», приуроченную к 50-летию начала строительства КАМАЗа, и на День поставщика ПАО «КАМАЗ» на Камском промышленном форуме в выставочный центр «Экспокама», Набережные Челны. Оргкомитет выставки 470102. Партнер 14-го Камского промышленного форума 2019 – акционерный коммерческий ипотечный банк «Аки Банк», публичное акционерное общество.